Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, эфирда интервью тапшыруы, студияла Гөлсемә Иштанова. Студиябыҙҙың бөгөнгө ҡунағы ауыл хужалығы буйынса консультация үҙәге директоры Ирек Саҡаев. Ирек Зөфәрович, һаумыһығыҙ. Саумысыз. Шулай итеп, кооперациялар ойоштороу, ул ауыл хужалығын үҫтереүҙең мөһим тармаҡтарының береһе. Шулай бит инде. Бының буйынса һуңғы осорҙа ҙур маҡсаттар билдәләнде тип әйтәйек, әммә тәү бурыстарҙы билдәләп үтәйек әле. Ул ниндәй бурыстар ҡуйыла бөгөн? Әйтеүегеҙсә, чынлап та шушы кооперацияға берләшеүгә хөкүмәт тарафынан күп маҡсатлар, бик күп өмөтләр билей дейекме инде. Чөнки бергә берләшеп эшләүнең фәтүәсе зуррактыр. Шуңа ҡарағанда да хәзер инде шәхси эшҡыуарларның саны байтаҡҡа ғына җитте. Уларны бергә берләштереп, шушы эшләүгә икенсе йүнәлеш бирергә кирәк дигән мәғнә бардыр. Шушы кооперацияда берләшеүдә. Һәм был кооперациялар айырым грант системаһы менән дәртләндерелә. Шулай үтендәйҙәк, ошо гранттар тураһында интекләберәк мәғлүмәт бирәйек әле. Республика ауыл хужалығы кооперативтары ниндәй гранттарға дәғүә итә ала? Әлбәттә, шушы кооператив ферма хужалыҡтарына эшләр алға китсен өсөн хөкүмәт тарафынан бик күп ярдәм күрсәтелә. Менә әйтеп итәргә кирәк, 2нче йыл эшләп килгән безнең агростартап дигән грант ярдәме, ул инде менә башлангыч фермерларга, шәхси хужалыҡлар фермер булып китсенгә, шушы грантны керттеләр. 2нче йыл менә үтәбез. Башҡортостан Республикасы Россия күләмендә шушы ҡатнашыусылар исәбенән беренчеләрҙән булып тора. Быйыл 466 кеше конкурста ҡатнашып, шуның 68-і җиңүсе булып табылды. Бер урынға 7 кеше, ҡыҙыҡсыныу бик зур. Шуңа күрә кешеләр аңлый башлады, кешеләр килә, ярдәм артынан мөрәжәғәт итәләр. Әйтеп итәргә кирәк инде. Гранттың суммаһы күпме? 5 миллионға хәтлем ярдәм, ул инде ауыл хужалығында 5 миллион байтаҡ ҡына сум. Әйтеп итәргә кирәк, булмас микән дигән, җиңелчә генә булмас микән дигәннәр дә бар, төпле әзерләнеп килгәннәр дә бар. Шулай сезнең сорауығыҙға җавап итеп инде кооперативларға килгәндә, менә әле грантлар ауыл хужалығы министрлыгы тарафынан бара, конкурслар бара. Киләсе менә 2нче июльдән 8нче июльгә хәтлем ғаилә фермаларына, башлангыч фермерларга, шушы ауыл хужалығы ҡулланыусылар кооперативының материал-техник базасын нығытыуға шаҡты ғына аҡчалар ҡаралған, грантлар үтәр дип өмөтләнеп торабыз. Теләүселәр дә бар. Анда инде әйтеп иткәндә 100 миллион, 70 миллионға хәтлем бер кооператив шушы грантны ала үзенең эшен нығыртырға. Ғаилә фермаларын 30 миллионға хәтлем бер фермер ала. Алар инде әгәрдә 2 йыл эшләгән булсалар, башлангыч фермерлар 2 йылға хәтлем эшләрен алып барсалар, алар да шул 5 миллион күләмендә ярдәм хөкүмәттән алалар. Димәк, төп талап 2 йылға тиклем улар үҙҙәренең хужалығында ниндәйҙер эшмәкәрлек алып барырға тейештәр, ниндәйҙер һөҙөмтәләргә өлгәшергә тейештәр. Шулай бит. Алай дип әйтергә була, төрлө конкурсның төрлө сыйфатлары, шартлары үзенчә. Шуңа күрә, әгәр дә инде кешеләрдә сораулар булса, безнең консультация үзәгенә мөрәжәғәт итегез. Бына һеҙ тап әйтеп үттегеҙ бит инде, кемдер илке халыҡ ҡәҙерләнә, кемдер ентекле әҙерләнә дип. Димәк, был ярҙамды һеҙҙең үҙәк күрһәтә ала. Шулай бит. Әзерләнергә, ярдәм итәргә без әзербез. Квартал әйләнәсенә шушы 1,5-2,000 шамасы халык безгә мөрәжәғәт итеп консультациялар алалар. Шуңа күрә инде бу ярдәм тулысынча бушка. Монда инде бу хөкүмәт тарафынан алып барылган бизнес-планнар төзүләр инде. Бу инде бизнес-план түләр, кайсы бер программалар буенча түләүле, шушы агростартаплар буенча бушка. Шуңа күрә мөрәжәғәт итсәләр, без инде ул инде кеше күп бит. Ҡатнашыусылар күп, шуңа күрә без әзерләгән кешеләр дә юғалып ҡалып, әйтәсе сүзләрен әйтәлмәйенсә чыгып, грант алмаған шаҡлар да була. Ләкин грант алмау ул әле еңелеү тигәнде аңлатмай, шулай бит. Ул тәжрибә топлау үҙенә күрә. Димәк, икенсе грант системаһына эләгергә лә мөмкинлек бар. Шулай килешәһегеҙме? Менә әйтергә кирәк кешегә. Кеше грант алып эш киләм дигән кеше ул грантка барып та җитәлмәскә мөмкин. Кешенең ынтылышлары икенче булырга тиеш. Ул эшләйем дип бара. Грант ярдәм генә бит ул. Әгәр дә үзенә кешенең үзендә эшкә стержені булмаса, ауыл хужалығын оңламаса төпле итеп, шәһәрдән килеп кенә менең грант алам да ауыл хужалығында эшли башлам дигән сүз, ауыл хужалыгы бит ул үзе бер гомер.
анда кайтырга кирәк, эшләргә кирәк. Үзе бер фәлсәфә. Үзе бер гомер, үзе бер фәлсәфә. Аның таңа да юк, киче дә юк, йокысы да юк. Ул теге шуңа күрә мин инде әйтерем, әгәр дә әзерсең икән җирдә эшләргә, кил грантка ярдәм итәрбез, барабыз. Әгәр дә инде акча бирәләр икән, барып акчалам да эшлим генә дисәң, алай булмый. Димәк, ниндидер эске яну, эске теләк тә кирәк шулай бит. Әлбәттә кирәк. Бына һәм әйтәһегез, катнашучылар күп, теләк белдерүчеләр күп дип бит инде. Димәк, кооперациянең шундай уңышлы булуына ышаныс арта бара фермерлар һәм хуҗалыклар арасында. Әйтергә кирәк арта. Чөнки менә без инде башлаганда, эшне башлаганда 3 ел элек бу кооперациягә карашлар үзгәргәндә, безнең республикада 30лап, 40лап кооператив бар, аларның төшемнәре шул 300 миллионнан артмый иде. Әлеге көндә 330дан артык кооперативыбыз бар. Барлыкка килгән кооперативлар анда инде гомумән әйткәндә 5000 тирәсе пайщиклар берләшкән. Аларның табышлары менә ел әйләнәсендә 19 елга миллиард 133 миллионнан артып китте. Кешеләр табышларын күрсәтәләр, берсенә ярдәм итеп, менә кооператив мөнәсәбәтләр барлыкка килә. Бөтен җирдә дә менә бүген башладык, иртәгә кооперативка әйләнде дигән сүз дөрес тә түгел. Кешеләргә үрәнергә кирәк мөнәсәбәтләр. Менә чит илдә бит яши, 140 елдан артык кооператив мөнәсәбәтләре яшәп килә. Ул инде берсенә берсе ярдәм итеп, бер үзең генә теге лакманны үзең генә тартмыйча, бергәләшеп тартып, шушы техника базасын берләштереп, бер тарафтан акча чыгарып эшләсәң җиңелрәк. Шуңа күрә ул инде безнең Шаянов инде зур кооператив белгече, 30 елларда әйткән, кулланучылар кооперативы барлыкка китерергә кирәк. Онда мөнәсәбәтләр икенче, бер-береңә ышанып, бер-береңә ярдәм итеп яшәсәң җиңелрәк. Шул вакытта һәркем үз өсендә эшләй. Шулай бит инде. Бunda ниндидер уртак каданга эшләйм дигән һүз юк. Бunda һәркем үз өсен эшләй, әмма бердәм эшләйләр. Монда кооператив һәрбер акчасына ярдәм итә. Һәрбер кергән кеше кулланучылар кооперативында үз алды булып кала. Шуңа күрә ул үзенең эшен эшли. Менә ниндидер сыйфат булмаган ниндидер эшне кооперативка бирә кирәк. Менә шушы пандемия вакытында, коронавирус чире вакытында инде шушы безнең кооперативлар, 40лап кооператив фермер җитештерә, кооперативлары халыкка җиткерү, менә интернет аша кибетләр ачып, шушы эшне кооперативка йөкләттеләр. Менә, допустим, итне эшкәртеп, сөтне эшкәртеп, ул очракта фермер үзе җитештерә. Менә илтеп сатырга аның бит хәзер язгы чәчү эшләре дә бар. Малны да карарга кирәк, төрле эшне дә килергә кирәк. Ул барсы белән дә шөгыльләнә алмый. Әгәр дә ул үзенең кооперативына шушы эшләрне кушса, аңа шактый җиңелрәк. Шуңа күрә шушы кемнәр шушы аңлап алдылар, алар әйтергә кирәк, аларның менә югалып калмадылар, аларның сораулары, фермер продукциясе бит инде аңа сорау зур. Ихтыяж бар, аны көн һәйин кулланабыз без. Димәк, пандемия сорында сагыштырмаса, дип әйтәйек, югалтуыбыз кисерә алды безнең кооперация хезмәткәрләре. Шушы ситуациядан, бик авыр ситуациядан безнең фермерларыбыз, кооперативлар әйтергә кирәк, бик менә күтәрелгән баш белән чыктылар. Авыр булды, конечно, әйтергә кирәк, авыр булды. Җиңел булмады, шуңа карамастан, менә шушы берләшү исәбенә хөкүмәт тарафыннан, республика без правительство тарафыннан менә Рифариш Хабировның күрсәткән ярдәме, теге шушы поддержкасы дибез бит инде. Ул чынлап та үзенең нәтиҗәләрен ясый, күрсәтә. Кеше ышанып, өметләнеп, бер нәрсә карамастан ярдәм алып хөкүмәттән. Бит уйлап карагыз, кооперативта 3 миллионга хәтлем региональ ярдәм бар. Шуннан соң 12-15 миллионлык федераль грант алалар. Шушы 50 миллион чамасы акча үзләренең расходларын купларга, менә алган расходларны купларга ярдәм счетыннан алалар кооперативлар. Шуңа күрә шундый ярдәм булганда, безнең инде авыл хуҗалыгы эшмәкәрләре, крестьян хуҗалыклары, кооперативлар әйтергә кирәк, чынлап
үзләренең эшләрен башкарып чыктылар. Һез тагы бер мөһим һорауга әзрәк тукталып киттегез. Ул да булһа, сауда үзәкләренә гомумән үзеңнең әзерләгән продукцияңды һату һәм һатып алучыларга тәкъдим итү. Шулай бит инде. Буны сауда үзәкләреннән һуңгы осорда килешү ничек бара? Аңлаймы сауда үзәкләре ошондай фермер хуҗалыктар yetiştirгән продукцияның үтемле булуын? Аңлыйлар. Аңлыйлар, аларның менә зур федераль сауда үзәкләренең карашлары үзгәрде. Аларның инде алар хәзер үзләре чыгалар. Безгә шундый продукция кирәк, безгә региональ продукция кирәк, чөнки халык килә магазинга, читтән килмиләр, үзебезнекеләр килә. Но моның әз генә бер мизгеле бар. Мөгаен аларның да үзләренең талаплары бар да, шулай бит? Бар, аларның 60%-ка чамасы күләмнәре региональ продукт булырга тиеш дигән талаплары бар без белүебезчә. Но безгә әйтеп китәргә кирәк, безнең региональ сәүдә шелтәрләре бик менә ул яклап бик тиз эләктереп алып, безнең кеше хуҗалыкларны, фермер хуҗалык кооперативларны үзләренең полкларына чыгардылар, киштәләренә куйдылар. Әле инде менә бәләки нәни шелтәрләр, анда инде безнең 100дән артык сәүдә үзәгендә безнең кооперация продукциялары бар. Аны инде һәм дә менә шушы пандемия яңа караш кертте. Интернет буенча өеңә заказ ясый аласың. Өйгә китереп бирәләр. Җыйнау туплапмы, эш урында җайлырак дип табалар. Менә мәсәлән, министерствода алыш-биреш итүнең димәк ошондай формала бүген уңышлы дип әйтә алам. Бүген әйбәт кенә эшләп килә. Сораулар бар, ансыз булмай, но Алла берсә җайга салып, ул ягында карарбыз. Шелтәрләрдә, зур шелтәрләрдә безнең инде күләм җитеп бетмәяз генә нәни хуҗалыкларда яхшы качестволы менә продукцияның күләме әзрәк. Шуңа күрә Алла берсә күләмгә дә чыгалсак, зур күләмгә, ул инде нәни хуҗалыклар бит. Шуңа күрә аларның күләмнәре дә нәни. Алла берсә киләчәктә бу сорауда хәл ителер дип өметләнәбез. Киләсәккә нинди планнар буна 2020 елның киләһе ярты елына дип алганда, якын киләсәктә күзаллаганда? Әле инде менә консультация үзәгенә килгәндә, шушы консультацияларны көчәйтеп, кешеләрне киләсе еллар, бу бит инде программалар 1 елда гына бетә торган программа түгел. Шуңа күрә бик зур бурычлар куелган. Безнең дәүләт башлыгыннан, шушы республика җитәкчеләренең башына бик зур гына бурычлар куела. Шуларны тормышка ашырырга кирәк. Авыл хуҗалыгы продукция күләмен бергә-бер арттырып, экспортка чыгып, шушы аның бурычлары авыл хуҗалыгында бетәсе түгел. Шуңа күрә Алла берсә җиңне сызганып эшләргә дип план тотабыз. Рәхмәт, уңыштар теләйбез һезгә бу эшегездә. Рәхмәт сезгә дә зур. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә авыл хуҗалыгы буенча консультация үзәге директоры Ирек Сакаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.